Хайырлы кеш, Интер каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі чыгарылышының төп темалары. Күңелләре тулы изгелек. Алар исән булсыннар. Альфа мәдәният йортына йөрүчеләр солдатларга ярдәм итәләр. Хуҗасыз этләргә һәм песиләргә ярдәм, күп функцияле үзәктә махсус тартма урнаштырганнар. Билет 46 сум торачак. Түбән Каманың җәмәгать транспортында йөрү бәясе арта. Каз өмәсе гүрләде. Балалар бакчалары мөдирләре әби балаларыбыздан калган йоланы искә төшерделәр. Хаҗга юллама белән кем бүләкләнде? Татарстан дини нәзарәте көрәш һәм армрестлинг буенча Россия турнирына нәтиҗә чыгарды. Аларны ил сакчыларына булышу теләге берләштерә. Альфа мәдәният йортына йөрүчеләр фронт өчен гуманитар ярдәм җыялар. Озак вакыт саклана торган азык-төлек, җылы киемнәр, кайнатмалар. Изге эш белән алар 3нче ел шөгыльләнәләр. Егетләребез еракта да туган үй җылысын тойсыннар диләр олы яшьтәге волонтерлар. Клуб активистлары белән безнең иҗат төркеме очрашып кайтты. Бер залда хезмәт ветераннары, беренче төзүчеләр, актив пенсионерлар, барысы да Альфа мәдәният йортында эшләп килүче, вдохновение һәм әйдәгез таныш булык клубларына йөрүчеләр. Аларны уртак теләк берләштерә, ил сакчыларына ярдәм итү. Илебез бай безнең, шундый бай, тик ярлылар арта, нибары. Клуб активистлары солдатларга доими рәвештә булышалар. Азык-төлек, җылы киемнәр, кайнатма җибәрәләр. Акчалата ярдәм итүчеләр дә бар. Егетләребез еракта да туган үй җылысын тыйсынар дигән теләктә олы яшьтәге волонтерлар. Мин СФОга дип 5 литрлы аварийный такси белән китердем. Менә монда без һәр вакыт килгән саен равнодушно үтмибез кырдан. Һәр вакыт ярдәмгә үзебезнең пенсиядан бүлеп монда ярдәмгә салабыз. Алар исән булсыннар. Сау сәламәт, әти-әниләре, балалары, хатыннары исән-сау кайтсыннар. Клуб утырышы кысаларында катнашучылар патриотик шигырьләр укыдылар һәм җырлар башкардылар. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, Интер яңалыклары. Түбән Камада җәмәгать транспортта йөрү бәясе артачак. Хәзер автобус, трамвайда билет 40 сум торса, киләсе елның 1 гыйнварыннан 46 сум булачак. Айлык проездной алган очракта 36 сум. Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты җәмәгать транспортында йөрү өчен максималь тарифларны билгеләде. Үзгәрешләр Казан, Ярчаллы, Әлмәт кебек шәһәрләргә дә кагыла. 45 яшьлек Түбән Камала мопедыннан мәхрүм ителә һәм 200 сәгатьлек мәҗбүри эшкә тартыла. Шәһәр суды гаепләнүчегә карата шундый җәза билгели. Сәбәбе исерек килеш кабат руль артына утыру. Иратны полиция хезмәткәрләре туктата. Аның транспорт чарасының дәүләт номеры булмый, үзендә исереклек билгеләре күренә. Закон бозучыга карата җинаять эше кузгатыла. Суд аны гаепле дип таный һәм 2 елга транспорт йөртү хокукыннан мәхрүм итә. Күп функцияле үзәккә килүчеләрне сукбай этләрнең һәм песиләрнең фотосурәтләре каршы ала. Очраклыгына түгел, бина эчендә махсус тартма урнаштырганнар. Теләге булган һәркем анда азык яки аны сатып алу өчен акча калдыра ала. Әлеге бокс күрше фест грант конкурсы ярдәмендә ясалган. Аны зооволонтерлар әйбәт идарәче компания белән берлектә тормышка ашырганнар. Бу тәкъдимне администрация вәкилләре дә хуплады. Беренчеләрдән булып Радмир Биләев ярдәм күрсәтте. Түбән Кама мэры этләр һәм песиләр өчен 20 килограмм азык салып калдырды. Хәзер шәһәрдә хуҗасыз хайваннар өчен приют төзелә. Объект җирле зооволонтерлар откан грант акчаларына булдырыла. Ул 150 эткә һәм песигә исәпләнгән. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077.
Миштә пешкән койма, каз йылку, юу, каурый сыдыру. Түбән Кама шәһәре һәм районны балалар бакчалары мөдирләре әби бабаларыбыздан калган йолаларны искә төшерделәр. Каз өмәсе Ташлык авылында узды. Күмәк чара, җыр-биюләр, түгәрәк уеннар белән үрелеп барды. Балалар бакчалары мөдирләре чын уңган хуҗабикәләр өмәгә җыелып, җырлый-җырлый каз йолкуда ярышалар. Командада рус телле белгечләр дә бар. Бүген алар татар халкының борынгы йоласы белән танышалар. Үмә Ташлык авылының Таңсылу балалар бакчасында оештырыла. Йола барлык нечкәлекләр белән үткәрелә. Йылкыган казларны чишмә буена алып төшеп юалар. Бәйрәмгә ямь өстәп кунаклар гармун тавышы яңгырата. Су буеннан казлар юып кайтучыларны мичтә пешкән каз бәлеше, каз шулпасы көтә. Күмәк чара, җыр-биюләр, түгәрәк уеннар белән үрелеп бара. Гөлия Нигъмәтуллина, НТР яңалыклары. Яршалыда Дения нәзарәте кубогына көрәш һәм армрестлинг буенча 16-нчы бөтен Россия турниры узды. Ярышларда Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Чувашия, Самара, шулай ук Таҗикстан һәм Азәрбайҗаннан 100дән артык спортчы катнашты. Аларны Татарстан мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин сәламләде һәм үзенең үгет нәсихәт сүзләрен җиткерде. Төп приз Хаҗга юллама. Әлеге бүләккә Түбән Кама егете Азат Жәләев лаек булды. Ул кул көрәшендә 85 килограммга кадәрге авырлыкта җиңде. Әлеге спорт түре белән 29 яшьлек шәһәрдәш 10 елдан артык шөгыльләнә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.